Hürmetli millettaşlar, менә яңа елны каршыларга да бик аз гына вакыт калды. Шуннан да 2020 ел шактый авыр ел булды. Авырту, һәм шактый гына вакыйгалар, күп кенә танышларның китеп барулары, күп кешеләрнең авыртулары. Әмма ләкин шуның белән бергә без инде шушы сынаулар аркасында үзебезне яңача уйларга да мәҗбүр иттек. Шуннан да тормышның кадере турында, сәламәтлекнең кадере турында, үзебезнең гаиләләребезнең ничек аларда җылылыкны саклауның мөһимлеге турында уйлый башладык. Инде киләсе ел минем ышануымча күпкә тынычрак булыр. Иншалла, бу ел инде шушы авыруларның узып киткән елы буларак безгә искә калыр. Экономиканың күпмәдер күтәрелеш этабына керү этабы буларак безнең хәтеребездә калыр. Һәм шуның белән бергә безнең дә эшчәнлек шушы елда, авыр елда туктап тормады. Без инде яңа калыпларга кирдек, яңа форматта эшли башладык. Һәм шуның белән бергә онлайн концертлар үткәрү форматына керә алдык. Үзебезнең Татарстанның 100 еллык кысаларында зур концерт уздыра алдык. Шуның белән бергә медиа форумнарны уздырдык һәм дә татар матбугатының киләчәге, алга яшәү этаплары турында фикерләштек. Менә бу эшләр барды, бу эшләр дәвам итәр иншалла. Һәм шуның белән бергә яңа күргәзмәләр безнең ачылдылар. Шулай ук яңа китаплар дөнья күрделәр. Менә булар барысы да безнең монда Санкт-Петербург шәһәрендә яшәгән татарлар өчен үзенә күрә бер мәртәбә булды. Шуннан да Татарстан Республикасының Санкт-Петербург һәм Ленинград өлкәсендә эшләп килүче даими вәкиллеге исеменнән безне караучы барлык тамашачыларына шушы яңа ел бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Еллар имин булсын, еллар тыныч булсын, гаиләләребез тыныч, матур, сау-сәламәт булсыннар. Үзебез дә күңел тынычлыгы белән матур иттереп яшәргә насыйп булсын. Һәм шунысы да киләсе елга куйган максатларыбызны без тормышка ашыра алсак иде. Бәхет телим сезгә яңа еллар белән. Исәнмесез, кадерле дусларым, туганнар, якыннар, сезнең барыгызны да яңа ел белән котлыйм. Исәнлек, саулык, тазалык, байлык телим сезгә. Семьягызда тынычлык булсын, күкләрегез аяз булсын, эшләрегез уң, таза булыгыз. Яңа ел белән барыгызны да. I've heard there was a secret chord like David played and it pleased the Lord. You don't really care for music, do ya? It goes like this: the fourth, the fifth, when minor fall, the major lift, the powerful king composing. Hallelujah, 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 Когда весь мир сошел с ума, я пробудилась ото сна, к звезде своей иду, и не сверну я. За шагом шаг, за годом год, любовь зовет меня вперед, и губы шепчут нежно: аллилуйя,
wash your hair, and from your lips she drew the hallelujah, hallelujah, Спасибо, жизнь, за все тебе, за солнце луч в моем окне, за то, что провела меня по краю. сквозь годы боль и радость дней, сквозь слезы грусть и смех детей, мой голос пропоет, о, аллилуйя. Үзенең кайгы-шатлыклары, табыш, югалтулары белән 2020 ел тарихта үз урынын барлый. Бу елгы ел барыбызның да күңелендә югалтулар елы булып кирип калыр. Ләкин ул татар халкы, татар милләт өчен табыш елы да буларак үз урынын табачак. Чөнки халкыбыз безнең гамәл стратегиясын кабул итте. Монда безнең халкыбызның бүгенгесе, киләчәге һәм инде ике дәвергә күпер салынган. Хөрмәтле милләттәшләребез, менә шушы яңа 2021 ел безгә бары тик үз теләгән-теләкләребезнең кабул булуын, сәламәт гомер, тыныч тормыш, имин көннәр генә алып килсен. Без, татар халкы, без бердәм булырга тиеш. Юкка гына без киләсе елны бердәмлек елы дип игълан итмәдек. Халкыбыз бердәм булсын, бергә булсын, аралашып яшәсен. Телебезне саклау, гореф-гадәтләребезне саклау һәм киләчәк буынга тапшыру ул безнең иң изге бурычыбыз. Әйдәгез, киләсе елда да кулны кулга тотып, бергә булып, милләтебезгә хезмәт итик. Ә моның өчен безгә бары тик сәламәтлек һәм уңышлар гына кирәк. Бәйрәм белән сезне.
борчу мәшәкатьләре, шатлык сөенечләре белән тагын бер ел төгәлләнеп килә. Бу елгы ел безнең өчен бик үзенчәлекле ел булды. Әлбәттә, без аны бик сагынып, зарыгып көттек, чөнки ул юбилейлар елы иде. Беренче чиратта инде әлбәттә республикабызның 100 еллыгы һәм бөек җиңүнең 75 еллыгы. 2020 ел нәкъ менә шул юбилей елын билгеләп үтү белән башланып та китте. Находкадан Калининградка кадәр без бөтен федераль округларда йөреп чыктык һәм ул округларда эшчәнлек алып баручы безнең иҗтимагый оешмаларыбыз һәм аларның активистлары катнашында узган әлеге чараларда безнең вәкилләребез үз субъектларының тамгаларын шул 100 еллык байрагына беркеттеләр. Һәм бу чаралар бик күтәренке рухта уздылар. Кызганычка каршы, безнең бик күп планлаштырган чараларыбыз, бик күп пландагы эшләребез булмыйча калды. Аның инде сәбәбен барыбыз да белә, шушы авыру аркасында. Ләкин аңа да карамастан, бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетында безнең төбәкләрдә эшләп килүче оешмаларыбыз да үзләренең кулларыннан килгән кадәр милләтебезгә хезмәт иттеләр һәм бүгенге көндә дә төрле юллар белән бу эшчәнлекләрен, үзләренең эшчәнлекләрен дәвам итәләр. Алдагы 2021 ел безнең өчен бик әһәмиятле, шулай ук безне сыный торган елыбыз. Зур сынаулар көтә безне алда. Ул да булса апрель айында узачак бөтен Россия халык сан алу. Мин әлеге җан исәп вакытында милләттәшләребезне актив катнашырга, үзебезнең милли оешмаларыбызның әгъзаларын бу эштә актив катнашырга чакырам һәм һәр татар гаиләсенә, һәр татар кешесенә барып ирешергә, шулай итеп үзебезнең милләтебезне, телебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне саклауга тагын да өлеш кертергә чакырып калам. Яңа еллар бәхет, шатлыклар, саулык, сәламәтлекләр алып килсен. Бергә матур көннәрне күреп, бергәләшеп җыелып, зурдан-зур чаралар үткәрергә, Казандамы, башка төбәкләрдәме бергәләшеп очрашырга насип булсын. Бәйрәм белән сезне.
Кадерле милләттәшләр, тагын бер ел тарих битләренә күчеп бара. Бу көннәрдә без үткәннәргә нәтиҗә ясыйбыз. Сагыш борчуларны да, яңа уңышларны үрләренә дә барлыйбыз. Шунысы куанычлы, пандемия булуга карамастан, быел да татар дөньясы һәрвакыт хәрәкәттә булды. Август айында милләт җыены тарафыннан татарлар гамәл стратегиясен кабул ителүе, аның буенча эш юнәлешләрен билгеләү, әлбәттә, безнең өчен зур таяныч, ышаныч бирә. Киләсе елда бик үзенчәлекле һәм җаваплы. Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы тарафыннан 2021 ел татар халкының бердәмлеге елы дип игълан ителде. Менә әлеге шигарәгә таянып, без дә бердәм булып, бергә булып, яңадан яңа уңышларга ирешеп, яңа үрләрне яулап, милләтебезгә хезмәт итәргә. Бәйрәмебез котлы булсын. Яңа ел белән. Күзләремне тутырып карап калам, син ерактан үтеп киткәндә, оныталмыйм, бәгърем оныталмыйм, күңелем көчле Sizin yoktan isken şiller belen girer zaman bir haber birge bulunan çoktan bir mutlarım ilk sağına Кадерле Петербург милләттәшләребез, Петербург татарларыбыз. Сезгә Австралиядән татар-башкорт җәмгыятен исеменнән кайнар сәламләребезне юллыйбыз һәм сезне яңа ел белән котлыйбыз.
Bütün мәшәкатьләр, проблемалар иске елда гына калсын һәм киләсе ел безгә, бөтенебезгә, милләтебезгә шатлыклар, бәхетләр, сәламәтлек кенә алып килсен һәм бөтенебезнең хыялларыбыз ашсын. Сезне шулай ук Австралиягә кунакка чакырабыз. Килегез, кабул итәбез. Алла бирсә, күрешергә Алла насыйп итсен. Кадерле дуслар, яңа ел белән исәнлек, саулык, байлык, бәхет телим сезгә. 5 минут, озакламый сагатка 5 минут, яратыгыз килешегез. 5 минут, әл итерлек рәвештә, әйтте бу да 5 минут, бик күп эшләргә була. 5 минут, озакламый сагатка яратыгыз килешегез. Яна ел белән! Я вам песенку спою про 5 минут. Эту песенку мою пускай поют. Пусть летит она по свету, я дарю вам песню эту песенку про 5 минут. 5 минут, до часов раздастся вскоре. 5 минут, помиритесь, кто в ссоре. 5 минут, разобраться, если строго. Ведь за эти 5 минут можно сделать очень много. 5 минут, бой часов раздастся вскоре. Помиритесь, кто в ссоре. На часах уже 12 без 5. Новый год уже, наверное, в пути. К нам он мчится полным ходом. Скоро скажем с Новым годом. На часах 12 без 5. Новый год он не ждет, он у самого порога. 5 минут пробегу, их осталось так немного. Милый друг, поспеши, зря терять минут не надо. Что не сказано, скажи, не откладывая на год. Минут решают люди иногда не жениться ни за что и никогда.
Но бывает, что минута все меняет очень круто, все меняет раз и навсегда. Новый год недалек, пожелать хочу вам счастья. Вот сидит паренек, без 5 минут он мастер. Без пяти, но ведь 5 минут немного, он на правильном пути, хороша его дорога. Он на правильном пути, хороша его дорога. Пусть подхватят в этот вечер там и тут эту песенку мою про 5 минут. Но пока я песню пела, 5 минут уж пролетело. Новый год. Часы 12 бьют. С Новым годом, с новым счастьем, время мчит нас вперед. Старый год уже не властен, пусть кругом все поет и цветут в улыбках лица, ведь на то и Новый год, чтобы петь и веселиться. Новый год настает. С Новым годом, с новым счастьем, с Новым годом, с новым счастьем. Кадерле дуслар, Ям Курмакаев, Казаннан, Социалистик музейдан, сезне һәммәгезне киләчәк яңа ел белән чын күңелемнән тәбрик итәм. Киләчәк яңа елда сезгә, сезнең гаиләләрегезгә зур-зур уңышлар телим, гаилә бәхетләре телим, исәнлек, саулык телим. Яңа ел белән дуслар сезне. Кадерле милләттәшләр, сезгә бик зур сәлам Жирак Австралиядан.
жирак яшел континенттан. Бүтін Сидней татарлары һәм Австралияның татарлары сезне һәм сезнең туганларны, һәм сезнең яраткан кешеләрне яңа 2021 ел белән котлыйбыз. Сәламәтлек, тәүфиклек, җан тынычлык телибез. Гомерне яшәп, кадерләп, яраткан кешеләрне кадерләп, Аллаһка тапшырып яшәгез һәм безгә Австралиягә, Сиднейга кунакка килегез. Яңа ел белән сезне, дуслар. Урамда буран, мин өйдә торам, тәрәзә аша тик авыз ерәм. Эй, җил выжылдый, буран дулдый, ачулы пси көбәк мырылдый. Җиңдем дип угай, дуланып шулай. Эй, бичаракай. Пламенный привет из Казани, специально для татар Санкт-Петербурга от Альбины Кармышевой. Уттаянмы судабатмы, каршылык түзмей алда, назад сүзеюк татарда, бұрылда тагын алға, развернулся и алға. С наступающим вас, дорогие! Тударак, сюдарак, андарак, мандарак, это я вас уверяю, как татарка буларак. Деньгалар, счастьелар, хэмтула, карманнар, это я вам все желаю в наступающем новом году, как татарка буларак. Уттаянмы судабатмы, каршылык түзмей алда, назад сүзе юк татарда, бұрылда тагын алға, развернулся и алға. Тударак, сюдарак, мандарак, андарак, это я вас уверяю, как татарка буларак. Тударак, сюдарак, мандарак, андарак, мин сезгә аны әйтәм, чын татарка буларак. Татарлар һәр чак модада, любой погодада да, әфлисон суы табалар, мандарин сугында да. Тударак, сюдарак, мандарак, андарак, это я вас уверяю, как татарка буларак. Тударак, сюдарак, мандарак, андарак, мин сезгә аны әйтәм, чын татарка буларак. Все народы Татарстана говорят Алла берса, Аллаға шөкер татарда шәп сөйләшә урысча. Татарча да сөйләшик, урысча да сөйләшик, барлык милләт дус тату, гөрләп-гөрләшеп яшик. Тударак, сюдарак, андарак, мандарак, это я вас уверяю, как татарка буларак. Для меня нет разницы, русский или татарин, украинец или узбек, еврей или болгарин. В мире есть две нации, люди и не люди. Все народы хороши, но татары от души. У татар язык простой, лар добавил деньгалар, рак добавил тударак, нар добавил карманнар. Тударак, сюдарак, андарак, мандарак, деньгалар, счастьелар, һәм тулы карманнар. Син кызым сайла, сайла, сайла сазга батмыйча, нация не так важна, татардан булсын гына. Син улым илән, илән, милләткә карамыйча, урысы да бик әйбәт, татарча белсен генә. Син кызым илән, илән, эш пешмак пешерергә, татарча сөйләшергә, әпипәне биергә. Урысы да бик әйбәт, татары да бик әйбәт, самый главный татулык менә ул кайда хикмәт. Тударак, сюдарак, андарак, мандарак, деньгалар, счастьелар, һәм тулы карманнар. Деньгалар, счастьелар, һәм тулы карманнар, мин сезгә аны телим,
чын туттар буларак. Кадірлі друзья, барыбызды да жаңа жылдар белән тәбриклейм. Дорогие друзья, поздравляю всех с Новым годом. 20-й год подходит к концу. За 20-й год было сделано много. Мы отмечали 70-летие Победы, также мы отмечали столетие образования ТАТА СССР. В целом, 20-й год прошел очень продуктивно и много было сделано хорошего. Давайте будем помнить хорошее и меньше помнить о негативных моментах, которые нам подарил 20-й год. Он нас научил ценить близких, проводить больше времени с родными и близкими. Давайте 21 год проведем в кругу родных нам людей, проведем его дружно, хорошо и желаю всем счастья, здоровья и семейного благополучия. Всех с Новым годом! Татарстан, минем туган җирем, ничә гасыр агай иделем. Җырым аша сиңа аңлатам, йөрәгемнең ничә киңлеген. Туган җирем минем Татарстан, кояшыган ора тарала. Сине бүген җылы яңгыр ява, гөлләр шыта йөрәк ярала. Туган җирем минем Татарстан, кояшыган ора тарала. Сине бүген җылы яңгыр ява, гөлләр шыта йөрәк ярала. Кырларыңда иген шаулап үсә, баһадирдай синең ирләрең. Шыклар белән бергә шытып чыга, бакчаларда матур гөлләрең. Туган җирем минем Татарстан, кояшыган ора тарала. Сине бүген җылы яңгыр ява, гөлләр шыта йөрәк ярала. Батыр бул син илем Татарстан, биеклеккә әйдә үрмәләр. Улларыңның сүнмәс исемлеген, халкың йөрәгеңдә теркәләр. Туган җирем минем Татарстан, кояшыган ора тарала. Сине бүген җылы яңгыр ява, гөлләр шыта йөрәк ярала. Туган җирем минем Татарстан, кояшыган ора
yaşatayarak yaralar. Sen de bugün jala yağmur yağar, güller yaşatayarak yaralar. Güller yaşatayarak yaralar. Güller yaşatayarak Qadrli dostlar, sizni Durishkay teatr kollektivindən bayram bilan qutlayım. Yangi yil bilan baxt, shodlik, salomatlik tilayman. Yangi yilda yangi uğurishlar, yangi yilda yangi tilaklar shinga oshsin. Alo. Alo, deyindi? Нәрсе? Başlayayım ayda tezrek. Спектакль башланды бeni. Хәзер. Тракторны ташlayın deydi. Хәзер чын, кіремін. Олия әйтә кирәк. Ассаламу алейкум, хурматлы милләттәшләр, газиз кардәшләр. Здравствуйте, дорогие жители Ленинградской области и города Санкт-Петербурга. Скоро канет в истории год 2020, очень неоднозначный год. С одной стороны, это год, подаривший нам несколько великих, ярких событий. Это прежде всего 75-летие Великой Победы наших отцов и дедов в Великой Отечественной войне.
А для татарской нации это столетие обретения татарской нации своей государственности, столетие образования татарской автономной Советской Социалистической Республики. Конечно же, эти два события, если бы не было этой проклятой пандемии, куда как масштабнее были бы проведены эти события. Однако, несмотря на это, все равно и День Победы, и юбилей Победы, и столетие Татарской ССР были очень достойно проведены и вписаны золотыми буквами в историю многонациональной России. Впереди 2021 год. Что ожидать нам от этого года? Конечно, прежде всего, что человечество освободится от пандемии благодаря усилий, огромных усилий, прежде всего, нашего Отечества, многонациональной России, которая изобрела вакцину, которая должна будет защитить нас в грядущие годы от этой страшной болезни. А для татарской нации это, конечно же, два юбилея. Юбилеи великих сынов татарского народа. Это 135-летие со дня рождения великого нашего поэта Габдуллы Тукая и 115 лет со дня рождения Героя Советского Союза, первого лауреата Ленинской премии в области литературы, поэта-антифашиста Мусы Мустафовича Джалиля. Естественно, следующим событием также мы не должны будем оставаться равнодушными. Это всероссийская перепись населения. Как пройдет эта перепись, тоже будет зависеть от нашей старательности, от нашего участия, активного участия. Сколько нас сегодня живет на просторах России? Татар и русских, украинцев и белорусов. Поэтому пусть же 2021 год для каждого из нас будет ярким, богатым на здоровье, благополучным и, конечно же, мирным. Здоровья, счастья и благоденствия вам, дорогие земляки! Bizde büyük dağlar var, dağ aslında dağlar var. Dalda yaprak indi sağını, sizden indi haller var. Dalda yaprak indi sağını, sizden indi haller var. Dağ aslında salkın çeşme, salkın dışı ulakka. Sağınığımı eyteriydim, zilde ismi ulyakka. Ağırını eyteriydim, zilde ismi ulyakka. Olmalar ezeriydim de dollarla bezeriydim. Yanmasa bu yelekkeyim, sokaklar düzeriydim. Yanmasa bu yelekkeyim, sokaklar düzeriydim. Salgın şişme kuyularında atlar vereceksen idi. Tuğan iskerlerimde ömrüm geçirsen idi. Tuğan iskerlerimde ömrüm geçirsen idi. Oyna Rus'un garmonunu ben anında cılıyımın. Sigarlardan yudurlardan kalsın sağınım silerge. Cimrilerden yudurlardan kalsın sağınım silerge. Allah başları, sayri sandı başları. Sayri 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 sağındır da başları. Allah başları, sayri sandı başları. Sayri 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 sağındır da başları. Hoppa! Sayri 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 sağındır da başları. Sayri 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 sağındır da başları. Ey canacı bilen rahmet sizge kul. Родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой
Ой, летом стройная, зеленая была, метель ей пела песенку, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка, серенький, под елочкой скакал. Порою волк сердитый, волк стою пробегал. Порою волк сердитый, волк стою пробегал. И вот она нарядная на праздник нам пришла. И много-много радостей детишкам принесла. И много-много радостей детишкам принесла. С Новым годом! Яна ел белен котлыбыз! İstemsiz muhterem milletteşler, kaderli dostlar, kıymetli tuğanlar. Bu nindi bir yıl idi, tügül mü? Bütün dünya halkları birleşip türlü ağırlıklarını baştan ozdurduk. Tileyimiz yeni yıl barcamızga selametlik, iminlik, bereketli, tınış turmuş alıp kelsin idi. Yeni yılınız kutlu olsun. Sizlerni yaratıp, Melbourne'dan min Ravza Veli, min Muslih Veli. Şatlık bilen kalınız. Кадерле дуслар, Питер татарлары, сезне шын күңелемдән котлысым килә яңа ел белән. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомер телим. Сезгә өр-яңа җырымны тәкъдим итәргә телим. Назира Ишкулова сүзләренә яңа ел дигән ярын тәкъдим итәм.
кояшына якын, әйтергендә моңлы йырына. Гөмерләрдән ошы акмыйын. Кадерле дуслар, осы барган 2020 ел безгә булганына шөкер итәргә, бер-беребезнең кадерен белергә өйрәтте. Кадерле милләттәшләр, алдагы елларда да динебезне ихтирам итеп, туган телебезне саклап, ата-ана фатихасын алып яшик. Татар милләт итеп сакланган чынбарлык шушы өч сөнмәс һәм сүрелмәс хакыйкатькә таяна. Дин, тел һәм гаилә. Кайда гына яшәсәк тә, кем булуыбызны һәм нинди милләттән икәнлегебезне онытмасак иде. Татар милләте вәкилләре булганга, горурланып, сөенеп һәм нурда балкып яшик. Ишек каккан яңа ел сәламәтлек, бәхет, рухи химмәти балык алып килсен. Яңа ел белән.
Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Яңа ел белән сезне. Закламый, менә яңа ел керер. Барыгызны да Санкт-Петербург һәм Ленинград өлкәсе татар хатын-кызлар Аккалфак Нива иҗтимагый оешмасыннан чын күңелдән 2021 ел белән тәбрик итәм. Өметләнеп, безне каршы ала торган елга керәбез һәм ул ниләр безгә хәзерләгән икән дип уйлыйбыз. Узган ел үзен сәламәтсезлек белән күрсәтте. Аңар карамастан, ул үзенә күрә табышлар елы да булып чыкты. Якыннарыбызның, эшләп тапкан малларыбызның, сәламәт булуыбызның кыйммәтен һәм бәясен белеп яшәргә өйрәтте. Җиңнәребезне сызганып, Аккалфак Нива кыска гына вакытта яңа онлайн форматларында һәм иҗтимагый чараларында халкыбызның тиңсез мирасын, гореф-гадәтләрен һәм йолаларын, телен, акыл һәм сәнгать иҗаты үрнәкләрен күрсәтте. Кадерле дуслар, яңа елда бәхетле, шатлыклы, юмартлы, кунакчылыклы гаилә тормышы, уңышлы көннәр яшәргә насыйп булсын иде һәм теләгән теләкләребез, ниятләребез Алла Тәгалә ризалыгы белән башкарырлык булсыннар иде. Şeşek
Assalamu alaikum hürmetli milletvekiller. Birinci, çin yürekten tebrikliyim sizni yeni yıl bilen. Belki uzgan yıl sizin için tilegen kübük bulmagandır. Lakin bu yıl büyük yakşı öğretti barabızını, tapkan zatlarımızın, mallarımızın, hem birimizin kıymetini bilip yaşarga. Mineke tileklerim şu. Mindigine sizge tilekler idi. Allah Teala birsin kilecek 2021 yılda. Dilim sizge de, üzüme de, sizin gayelerigizge sağlık, behitlik, sabırlık, baylık, hem Allah Teala birsin barabızga da tınıçlık bütün dünyaga. Sağ bulunuz. Güreşkince yeni yılda. Расскажу печаль свою траве зеленой на лугу, малой пташке соловью, малой пташке соловью. Я расскажу. Дремучий лес искать пойду, лес, где соловей поет, и в темной чаще я найду утешение свое, утешение свое. Я там найду.
Кадерле Питерда яшәүче татарлар, мин бик шат менә сезнең белән камера аша гына булса да аралашуыма. Сезгә мин нәрсә теләп калам? Иң мөһиме исән сау булыгыз, чөнки бүгенге вазгыятьтә иң мөһиме исән сау булып калырга. Сезгә зурдан зур уңышлар телим. Сезгә зурдан зур уңышлар теләп калам. Иң мөһиме безнең телебезне, безнең гореф-гадәтләребезне, безнең мирасыбызны, нәрсәне мин тагын әйтеп бетермәдем, барысын да саклап калырга, чөнки бигрәк тә безнең татар телебезне, безнең искиткеч, бик матур, йомшак телебезне, чөнки без дә сезнең белән саклап калмасак, беркем аны сакламаячак. Безнең яшь буыннарга сез генә өйрәтә аласыз безнең телебезне.
Питерда яшәүче дусларым, туганнарым, милләттәшләр. Сезне чын күңелемнән яңа ел белән тәбрик итеп узасым килә. Илебезгә яңа ел аяк баса. Ул безнең тормышыбызга бары тик төкле аягы белән генә рәхим итсен. 2021 ел һәрберебезнең күңелендә бары тик яхшы эшләре, яхшы гамәлләре белән генә истә калсын. Психологик, мораль яктан балалар, туганнарыгыз, дусларыгыз белән бары тик татулыкта, бер-берегезне тулыландырып, аңлашып яшәүгезне теләп калам. Елларыбыз кайгы хәсрәтсез килсен, икмәкле, мул булып, рәхим итсен. Һәр кешенең йортында бары тик шатлыклы хәбәрләр генә ишетелеп торсын. Һәм инде әлбәттә иң мөһиме саулык, сәламәтлек телим сезнең һәрберегезгә, һәр барчагызга чын күңелемнән яңа ел белән тәбрик итәм. Бәхетле булыгыз, дуслар, очрашырга насыйп итсен.